Исәнмесез, саумысыз, дуслар! Мин Назлыгөл Сөнгатова, сез шоу-без тапшыруын карыйсыз. Дөньяга киң караш ташлыйсы, бөтен төсләрне, бөтен палитраларны күрәсе килә. Ә моның өчен, әлбәттә, яхшы күз күреме кирәк. Без сезнең белән Смотри клиникасына килдек. Хәзер күзләрне тикшертербез. Башлыйк. Димәк, дуслар, вәгъдә ителгән кунагыбызны каршы алыйк. Татарстанның халык артисты, яраткан җырчыларыбызның берсе, йөзек кашы эстрадабызның ул Зәйнәб Фәрхетдинова. Исәнмесез, Зәйнәб ханым. Әллә кайлардан балкып э, киләсез, ничек хәлләрегез? Хәлләр әйбәт, Аллага шөкер. Көзчә. Ну, көзчә дип сезгә карыйбыз да, җәйчә дип әйтәсе килә, чөнки күптән түгел генә ялдан кайттыгыз Төркиядән. Э, ничек тәэсирләр? Бик каты теге күңелсез булмасын дип инде, яңгырга иярмичә, менә шуңа күрә әзрәк җәйге яшеллектән ерак китәсем килмәде. Яшел костюмнарым белән менә кәефләребез яхшы булсын дип, менә э, килдем әле э, сезнең бүгенге бу клиникага тәкъдим иткән. Әйе, без бүген э, Смотри клиникасында һәм э, әйтегез әле, кайчан соңгы мәртәбә күзләрегезне тикшерттегез? Ой, бик күптән инде, күптән. Мин э, куркып йөрдем, күзләрне тикшертергә кирәк. Менә бу прожекторлар һәрвакыт күзгә басым ясагач, мин, дөресен генә әйткән, ныклап тикшерткәнем юк әле минем күзләремне. Әле бик тә теләп менә ризалаштым, шушы күптән керәсем килеп йөридер бу клиникага, чөнки бездән ерак түгел. Без монда Бик еш кына Зөфәр абыең белән үзебез монда прогулкага чыгабыз, шушы урамнардан йөрибез. Димәк, ошап китсә, әле икенче юлы, Алла боерса, гаиләгез белән дә килерсез. Әйдәгез, озакка сузмый гына, сәяхәтебезне башлап җибәрик. Кайда нәрсәләр бар, нинди хезмәтләр тәкъдим итәләр, хәзер сезгә күрсәтербез. Әйдәгез. Ә менә хәзер без балалар зонасына килеп эләктек, җәмәгать, игътибар итегез әле монда. Димәк, балалар өчен биредә диагностика үткәрәләр һәм шулай ук әле аппарат ярдәмендә дәвалыйлар. Иң нәниләр өчен дә комфорт булсын өчен барлык мөмкинлекләр дә тудырылган. Кыскасы, бөтен гаилә белән килер өчен бер дигән клиника. Зәйнәп ханым, әйдәгез, узыйк беренче эш итеп без сезнең белән кабинетка. Исәнмесез, хәерле көннәр. Бу безнең диагностика кабинеты, карагыз ничек иркен. Ничек, э, Рөстәм Рашитович, бу безнең табибыбыз. Мәртәбәле кунакны Зәйнәп ханым сезгә алып килдем. Ышанып тапшырам. Әйдәгез, тикшерүне башлап җибәрик. Зәйнәп Фазлыдинова, сезнең близорукость бар, причем ике күз разный. Беренче күз, уң күз э, бер ярым, минус бер ярым, э, сул күз минус ике ярым. Ну, сез уже привыкли к этой разнице, поэтому ничего страшного монда юк. Но бүген обследование показало, что сезнең э, күзләр давление бар, югары давление. Поэтому хәзер сезгә рекомендация бар провериться на глаукому. Вот безнең клиникада бар специальное обследование на глаукому. Без анда эшлибез томографию зрительного нерва делаем, анда потому что при глаукоме давление югары и страдает зрительный нерв. Вот без проверим зрительный нерв. Әйбәтме анда, юкмы? Также проверим поля зрения. Вот безнең тоже обследование бар на поля зрения. И проверим глазное давление контактно. Вот специальный способ анда бар. Ярый, рәхмәт. Угу. И анары карыйбыз зрительно посмотрим роговицу, хрусталик, сетчатку, зрительный нерв. И анары уже заключение сезгә әйтәбез. Ярый, мин э, давление турында беренче тапкыр ишетәм, үземнең күзләр турында тикшерелгәнем дә юк бит минем. Рөстәм Рәшитович, шуңа күрә сезгә ышанып тапшырам инде үземне. Сез не волнуйтесь, иногда бывает такое, что вот э, во время обследования показывают, потом еще раз перепроверяем, анда уже давление юк. То есть э, без поэтому полную тщательную диагностику бүген эшлибез. Зур рәхмәт сезгә, Рөстәм Рашитович. Э, нәрсә дип әйтәсем килә, э, Мин күреп торам, безнең табибыбыз ашыга, прием алга таба булачак. Зәйнәп ханым турында нәрсә дип әйтәсем килә, беләсезме, җәмәгать, без бит инде клиникаларга йөрибез. Гадәттә артистлар, менә монысын сөйләмәгез, менә монысын күрсәтмәгез дип әйтәләр. Ә Зәйнәп ханым, юк, ничек бар, бөтенесен дә шулай дип әйтегез диде. Һәм без бүген тикшерттек. Рәхмәт Смотри клиникасына. Без әле сәяхәт ясап алырбыз сезнең белән алга таба да. Дуслар, кайсы гына клиникага килсәк тә, без әлбәттә прайс белән танышабыз. Һәм хәзер нәкъ тә шулай эшләргә тәкъдим итәм. Һәм сүз уңаеннан, смотри, клиникада октябрь аенда әле безнең яхшы гына акцияләр дә бар. Лейсик һәм ФРК ысулы буенча Казандагы бәяләр 15500 гә ике күзгә ясатырга була. ФМТ ысулы буенча 49500 сум бу ике күз өчен, катаракта хирургиясе 16200 сумнан. Зәйнәп ханым, шуннан башлыйм әле. Сез һәрвакыттагыча искиткеч. Эй, рәхмәт инде, җаным. Э, мин бер мәртәбә инде бүген әйтергә өлгергән идем Зәйнәп ханымның э, җәмәгатьтән төсе күренеп тора, ял иткән, э, рәхәтләнеп шушы диңгез һаваларын сулаган. Әйтегез әле менә сезгә кайдагы ял күбрәк ошый? Чит илдәме, үзебездәме? Кояшлы көннәр булса, бераз гына инде барыбер аның бит җәйгә чыккач инде кояшын да сагынасың. Кояш та бераз гына әле барыбер теге тигезлисе килә тәнне. Ошый үзебездә дә. Әлбәттә, кая барсаң, ял итергә берәр җиргә, әйтик инде менә бу юлы без бик озак җыенып, 3 ел ял итергә барган юк иде. Әйе, шулай итеп җыенып менә Төркиягә барып кайттык. Анда мин 3 көннән соң Зөфәр белән сөйләшеп йөрим инде. Туйдың, син мин әйтәм, Зөфәр, Зәйнәп туйдырды инде бу ди. 3 көн җитә икән. Ди, дөресен генә әйткән, бик күп кирәкми икән. Шуны хәтлек сез э, эшләргә ияләнгән. Эш дип әйтәсең, без хәрәкәт, э, хәрәкәт белән, дөресен генә әйткәндә, әйе, без хәрәкәт э, белән хәрәкәтләнеп һәрвакыт шундый ялны яратабыз. Инде йөреп дигәндәй, монда да ияләшкән. Шуңа күрә инде никәдер менә Э, организм э, бәлкем олгаюның бер сәбәбедер инде ул ничектер элегрәк менә яшь чакта бит инде аны әниләр дә әйтәдер иң тәмле йокы яшь чакта гына була дип име э, ә менә инде яши яши дигәндәй һәр чорның үзенең мәгънәсе һәр чорның үзенең тәме бар шуңа күрә инде хәрәкәт күбрәк безгә ошый. Ну, сез гомер буе бит инде хәрәкәттә, концертлар белән, гастрольләр белән бик күп илләрдә булгансыздыр. Менә иң истә калган берәр шәһәрне я илне әйтә аласызмы? Хәрәкәткә ияләшкән, чынлап та. Мин инде каядыр, э, менә син әйтәсең, кайда ошый дип, э, ял итергә барганда җыенырга кирәк, җыенып чыгып китәргә кирәк. Менә шул әйберләрдән дөресен генә әйткәндә, менә мин гомер буе гастрольгә йөреп, чемодан белән чыгып китеп, бик ардым, бик, э, ну, арылды бераз гына. Шуңа күрә җиңелчә дә генә йөрисем килә. Бик күп костюмнары кирәкми, теге декорацияләрен күп ташыдык бит инде заманында. Хәзер генә теге бары техникага әйләнде, әмма барыбер инде аны да йөртергә кирәк. Матур шәһәрнең иң беренче барган Финляндиягә барган шәһәрләремнең барысына да Тампара, Хельсинки, алар менә күңелемә бик нык чисталыгы белән, ниндидер шундый матурлыгы белән истә калды. Һәм мин туры килдем шундый вакытка, миңа ошый торган теге дымлы, сырой погода. Мин шундый һаваны яратам, көзне яратам. Һәм менә шундый вакытка туры килгән. Менә бик ошады. Исегездә калды инде. Финляндия. Ә менә чемодан турында әйтеп алдыгыз бит әле. Сезнең менә шулай сәяхәткә чыкканда, кайдыр концертлар белән барганда һәрвакытта да сумкагызда, чемоданыгызда нәрсә бар? Һәрвакыт. Ну, костюмнан кала шушы, дир техника аппаратурадан кала. Давай дөресен генә әйтимме? Әйдәгез әле. Әйдә дөресен генә. Туалетная бумага. Или салфетка. Э, э, менә шундый э, бутылка белән су, допустим, да? Менә юлдагы самый иң кирәкле хәзер генә каядыр барасың, бөтен җирдә условияләр, мөмкинлекләр тудырылган, бөтен әйбере бар. Туктыйсың, чәй эчеп аласың, әйтик, кофе эчеп аласың, я булмаса. э, кереп кулларыңны жуып чыгасың, правильно? Менә ә, элек без гастрольгә йөргәндә моның бер нәрсәсе юк иде. Әлбәттә, бутерброд, бутерброд ашый башлан алдыннан кулыңны сөртергә, жуырга су, салфетка. Менә болар бөтенесе комплектта иде. Ашау һәм кирәкле әсбаплар, кирәкле кирәк яраклар инде барсы да кул астында иде. Ә менә шушы гастрольләргә йөргәндә, элеккерәк елларда әле бу исегездә калган булдымы шундый берәр очрак батып калу, мәсәлән? Пермь якларында. Син теге очраклы э, исегездә калдымы дип башлау белән авыр чагы туры килде. Ис күз алдыма килде. Кызыл балчыклы Пермьнең юлсыз шундый берез березники тагын нинди менә күңелемнән нидән чыгып китте. Шул якларга баргандагы урманда КАМЗ автобусы белән батып калганнар, аның тәгәрмәчләре тишелеп бетте. Төн, салкын, көзге һава куркыта. Менә шундый хәлләргә очраганыбыз булды. Юл булгач, бөтенесе булды инде. Ә машина эткәнегез бармы? Автобус эткәнегез? Безнең бит группада егетләр күп иде. Егермешәр кеше йөрдек. Бер елны 22 кеше йөрдек. 18-шәр. Анда җегетләр күбрәк иде, әлбәттә, җегетләр без һәрвакыт инде андый моментларда сикереп төшеп биючеләр инде безнең күп ирләр иде. Ярдәмчеләр гел булган инде алайса. Егетләр үтәдер инде без тирбәнеп утырадыр кызлар әзрәк буладыр группада. Күбрәк егетләр иде әйе сәхнәдә. Ә менә Зәйнәп ханым, менә шушы э, егетләр дигәннән, сезнең бит инде ике улыгыз үсеп килә. Һәм иң еш сезгә бирелә торган сораудыр инде, кайчан өйләнәләр? Әйе, менә. Бик дөрес кара. Э, ничек дип җавап бирәсез? Юк әле өйләнмәгән. Ә менә, аһа, булачак. Элек әйтеләдер инде әниләр. Юк әле күзле башлы. Андый сорау, күзле башлы булдымы балаларыгыз? Юк әле күзле башлы түгел әле. Шундый Шулай дип җавап бирәләр иде инде. Әйе. Ә менә сезнең күз алдыгызда йөрткән, мәсәлән, менә була бит сез күп кешеләр белән аралашасыз, әйме? Дусларыгыз арасында э, күздә йөрткән берәр кыз килен юкмы? Уйлап куясың бит, менә бу килен булса әйбәт булыр иде дип. Хәзер менә быел Төркиягә баргачтан шундый инде матур, шундый э, сөйкемле бер кыз күрдем. Мин әйтәм, Зөфәр белән сөйләшәбез, әлеге дә баягы шул. Әйтәм, эй, Зөфәр, әйтәм, шундый мөлаем, әйтәм, тыйнак, шундый матур, әйтәм, шушындыйрак киленең булса иде дип. Шулай сөйләштек. Күзгә күренә инде, әлбәттә, без бит очлы күзләр, әниләр бит инде без күпне күрәбез, дөрес әйтәсең син. Э, сөйләшеп алабыз инде әтисе белән. Шулай, ну, безгә ошау бер нәрсә, э, мәхәббәтнең аның үзенең э, не химия без сизми торган. Шулай, шулай. Әйе. Шулай шул, э, кемнең күңеле э, кемгә төшә инде, анысы бит әйтеп бетереп әйтеп булмый. Һәркемнең үз күңеле, үзләре сайлыйлар. Әйе, нәкъ тә шулай. Ә сез үзегез менә әле яңа гына килен булып төшкәч, э, булдымы шундый очраклар, сез, ну, өйрәнәсең бит әле, яңа гаилә тормышына өйрәнәсең, нәрсәндер дөрес эшләмичә, ниндидер абсурд бәлкем әйберләр эшләгәнегез. Һәм Зөфәр абыйның вакыт үткәннән соң, син үзең дә шундый идең бит әле, менә болай эшли идең бит, дип әйткәннәре. Э, Зөфәрнең миңа алай дип ашарга пешерә белмәгәнсез. Кара, слушай, мин бик уңган булдым микән әллә? Зөфәрнең миңа алай дип әйткәне юк. Алай дип әйткәне юк. Миңа андый беркайчан претензия дип әйтик, или мондый төртмәлеге юк. Искә алулар. Төртмәлеге юк аның. Менә үзе булса, әй, әйттем дип искә төшерә, минем тиз генә исемә төшми. Әмма менә э, мин бит сәхнә кешесе, дөресен генә әйткәндә, сәхнә кешесе бит инде мин. Минем һәрвакыт менә Э, дөресен генә ни маникюр була диләр кулда. Мин хәзер уйлап йөрим, әйе, без бер тапкыр э, авылда Зөфәрләрнең авылында пич сүттек. Мәрхүм Илдус абый, э, Сония килендәш, шулай бергә Рафаэль абый, Алия апалар төп йортта инде шулай туры килде кирпич нитергә. Тәрәзәдән чыгарып ыргытырга. Шунда мин алам кул белән теге маникюрлы кул белән бит ничектер шулай булды. Ни кайдыр ул көннәрдә концертлар иде, без районга кайткан идек концерт белән. Э, ну, формада буласы килә инде дигән матур күренәсе килә. Ну, яшьлек. Аннан соң шунда миңа Илдус абый әйткән була, Зәйнәп, без монда үзебез дә булдыра алабыз. Бар әле, шул озын тырнакларыңны әрәм итеп, йөрмә әле монда. Без монда үзебез бетерәбез. Барыгыз, керегез, чәй куйгыз, хәзер без аны дип шулай мине туктаткан иде. Мин үземчә инде менә һәрбер эшкә тыгылып йөрдем әле. Шуңа күрә бәлкем миңа аның ярдәм итәм дип. Сүзе юктыр Зөфәрнең. Менә шулай. Ага. Зинәп ханым, менә шулай. Ә тозлы, хәзер әйтәм. Зөфәр әйтә миңа, син нәрсә әллә миңа гашыйк булдыңмы киредән дигән була. Тозлы, тозлы күп сала башладым. Әллә нинди хәл. Ә гашыйк булгач тоз сала диләр бит, әйе. Белмим. Ни, әллә тозы тозлырак, белмим, короче. Үзем дә сизә башладым. Чё тозлый башладым. Әллә ашарга пешерүне оныта башладым. Ә менә ашарга пешерү дигәннән, ашарга пешерергә яратасызмы? Яисә туры киләме? Ну, менә кирәк дип эшлисезме? Юк, кирәк инде, әлбәттә. Малайлар булгач, бигрәк тә инде, ну, алар үзләре дә бар булганын җылытып ашыйлар. Я йөргән җирдә полуфабрикат күп бит инде хәзер. Яшерен батырын түгел, әлбәттә, алар каядыр кереп тә ашыйлар. Шуңа күрә, ой, ашарга пешерүне кем яратсын инде аны. Беренчедән, но тәмне кем инде иттереп, әз генә иттереп, өйчә инде пешерергә яратам. Әйбәт, теге свежий теге итләр булганда, бәрәңгеләр дигәндәй, суганнар матур иттереп теге әзерләнгән. Төзеп әзерләп куясыз. Әйе, әзерләнгән әзер әйбердән, әлбәттә, хәзер үзе бер куаныч, үзе бер шатлык инде ул ашарга әзерләү өйдә. Хәзер бит аны үстереп, аны казып алып, я булмаса, үстереп, аны суеп, чистартып, тавыкны, мәсәлән, авылларда, әйме? Алай иттереп маташасы юк. Я булмаса, сөтен савып, аның творогларын әзерлисе юк. Ничек булса да барыбер әзер бит инде ул. Безгә күпкә җиңел. Шәһәрдә яшәүчеләргә. Пешерә белергә генә кирәк инде, ансы да, әйе. Авыз сулары килеп китте. Шуның кадәр тәмле итеп сөйләдегез хәзер. Ә яраткан ризыгыгыз? Менә шушы, әйдәгез, топ теге өчлекне билгелибез. Менә беренче урында нәрсә? Ну, тавык ашы. Тавык ашы. Токмач. Токмач белән. Әйе, токмач, коры шулпа, бәрәңге шулпасы да. Бәрәңге шулпасын яратам мин. Шулпа инде. Беләсеңме? Бәрәңге шуңарга саласың суган, кайнатып һәм дә шуны әзрәк авыл каймагы белән ашыйдыр идем. Менә шуңардан да тәмлесе юк инде. Бигрәк тәмле, бик яратам. Менә шуны һәм минем иң яратканым хәлвә. Хәлвә? Хәлвә яратам. Әйе. Кызык. Ничектер көтмәгән идем сездән мондый җавапны. Ошамы, менә ошамаган ни хәлвә яратканга ошамаган, что ли? Чөнки бәлеш, кыстыбый дип көткән идем. Юк, бәлеш, ну, әлбәттә, алар тәмле ризыклар. Бер сүз дә юк. Кыстыбый, ну, яратам, ну, менә пешкән ризыклардан, пешкән ризыклардан, но мин дөресен генә әйткәндә, яратам тагын фаршированный перец. Ага. Борыч яратасыз тутырылган. Ой. Ә кешеләр бит ничектер менә игътибар итәм, ике категориягә бүленә. Алар я тозлы ризыклар яраталар, тозлы әче төче, яисә баллы. Сез менә кайсы төргә керәсез? Мин яратам кисло-сладкий. Ага. Әйе. Әче төче инде алайса бу Мин чакта. әчкелтем, төчкелтем, тоз күп булмаган. Ну, тозлы, әч, шундай әйберләрне яратам. Мин баллы гына әйбер яратмыйм. Я булмаса, бер төрле төче генә әйбер яратмыйм. Мин ашы ашамыйм. Шулай аралаштырып ашыйм. Һәм әлбәттә инде һәм мөмкинлек бар чагыштырып ни итеп ашарга инде. Катыштырып ашарга дип әйтим инде хәзер. Без сезнең белән шулай теге ризык темасына кереп киттек. Һәм бу дөрес тә, чөнки ашамыйча дөнья бармый. Юк, юк, юк. Син дә тамагың ачкан ахыры. Менә шушы дөнья бармый шулай ук музыкасыз, иҗаттан башка һәм сез биредә кайныйсыз. Зәйнәп ханым, менә сезон башланып китте. Алла боерса, сез мин күреп торам, җырлар һәрдаим иҗат итәсез. Һәр үзегезгә башка төрлерәк теге аеруча да заманча стиль алдыгыз. Ниндидер сезнең яңа-яңа кызыклы премьералар һәрвакытта да. Тагын нәрсәләр әзерлисез? Менә э, яңача дисез инде. Бу була, була, Акбулат сезгә мөгаен ярдәм итәдер бу стиль белән. Э, мин стильне үзем сайлыйм. Ничек тә менә мин үземнең карашым, үземнең күрүем дигәндәй, үземнең ишетүем менә ничек ишетәсем килә, шулай мин инде үзебезнең музыкантларыбызга әлбәттә э, сайлап алган җырны тәкъдим итәм. Һәм үзем шулай ук минем язган көйләрем дә бар әле, бик күп алар. Менә аларның бөтенесен чыгарып булмый, бөтенләй чыкмаган әле бер биш кенә җырым шулай кайда анда монда йөриләр. Ә, стильгә килгәндә нәрсә? Ә, менә күңелдә ничек бар, нинди минем күңелем? Замана таләпләре дә бар бит. Замана таләпләре, әйе, синең белән бергә атлыйлар. Чөнки мин ничә еллар буе шушы музыкада, шушы сәнгатьтә кайнаган, име, кайбер әйберләр минем үземдә уже әйтәләр, приедаться иткән. Әйме, менә ул аны мин уже ишетмим, мин э, яңача аны ишеттерәсем, ишетәсем килә үземнең дә. Һәм шуңа күрә минем үземнең эчемдә ниндидер бер сайлап алу, сайлану мөмкинлекләрем әле э, кыймылдый, алар яшиләр. Һәм мин шуның белән э, хәрәкәтләнәм, шуның белән яшим үземдә. Миңа кызыклы, мин ишетәм, минем күрәсем килә, минем матур итеп күрәсем килә. тәкъдим итәсем килә. Димәк, бу әле башы гына, шуңа күрә кайнар премьераларны без сездән ала буйса көтеп калабыз. Бар, Аллага шөкер, тагын 2-3 җырым бар. Инде менә Әле чыкканнары аларны әкрен генә мин теге тулаем аларны бөтен җирдә рекламировать итеп я булмаса теге әйткән әйтәбез раскрутка дибез бит инде әйме аларны халыкка җитештереп җиткереп бетермәгән әле менә алар әле барып җитмәгәннәр дә бардыр шуңа күрә ашыкмыйм ә менә күңелемдә бер җыр йөри менә шуны чыгарасым килә ул минем менә бер ачышым булыр кебек тоела. Без э, зур түземсезлек белән көтәбез. Зәйнәп ханым безнең инде э, шулай итеп азагына якынлашты әлеге әңгәмәбез һәм бәлкем сезнең тамашачыларга әйтер сүзләрегез, теләкләрегез бардыр. Әлбәттә, э, иң беренче теләгем әлбәттә инде ул, беләсез нәрсәкәй, күңелегезнең саулыгы. Күңел, күңел, йөрәгегез, җаныгызның сау булуын телим. Һәм әлбәттә менә бу әйләнә-тирәдәге менә бу төрле килеп чыккан авырулар, алар сезне берничек тә җиңмәсен. Иң беренче үзең эчтән әзер булырга кирәк үзеңне э, һәр тормышның моментларына, үзгәрешләренә әзерләп торырга кирәк алдан ук дип әйтәсем килә инде. Ә безнең тормыш бер төрле генә бармый. Ул, әлбәттә, үзгәрә. Зур рәхмәт сезгә теләкләрегез өчен. Һәм менә э, радиода тәүлек буе эшләүче кеше буларак шуны әйтә алам. Зәйнәп ханым, безнең тыңлаучыларыбыз сезнең Күңел 17-дә дигән җырыгызны һәрдаим сорыйлар. Э, кем башкара дип э, та сорыйлар. Нинди җыр исеме, җырның исеме дип һәрвакытта да бездән сорап куйдыртып торалар. Шуңа күрә әйдәгез на бис сезнең белән башкарыйк. Мин рәхмәтлемен менә, дөресен генә әйткәндә, Зифага. Бу чорда Э, мин яши торган чорда, иҗат итә торган чорда менә шундый халкыбызның талантлы э, шундый бер э, самородогы булуына һәм мин аңа аралашуыма, мин аңарга бик рәхмәтлемен, чөнки безнең популярлыгыбызга бик күп йогынты ясаган аның җырлары, аның иҗаты булды. Әйе, без шуңа күрә Ә, бүгенге көндә дә инде халык исеменнән э, рәс э, шулай ук сорыйлар икән бу күңел 17-дә дигән җырны. Э, халык исеменнән дә минем менә шушы сүзләрне аңарга да җиткерәсе килә. Рәхмәт, иҗади уңышлар, исәнлек, саулык аңарга да телим. Һәм әлбәттә, тамашачыларның да теләген үтәргә кирәк. Бу җыр була инде. Бер куплет дидеңме инде? Әйе, бер куплет кушымтасын җырласагыз була. Ничек телисез? Өч көн элек бу дөнья. Гомерне кем белә, әллә күпме, әллә әзмедер. Көн дә бер көн үтеп, үтеп торган көннәр бергәлектән генә ямьледер. Җыерчыклар бик күбәйде димәгез, көзгеләргә карамасаң күренми. Күңелем җидедә, йөрәгем сигездә, гомер үткәнлеге сизелми. Шуның белән Смотри офтальмология клиникасы буенча сәяхәтебез тәмам. Дуслар, бу тапшыру сезнең өчен дә файдалы булгандыр дип ышанасы килә. Мин Назлы Гөлсөнгатова, шоу Без тапшыруы. Без йолдызлар һәм күзләр турында барысын да беләбез.